Габдулла Тукай. Кичкенәдән ул исемне без беләбез. Әнием әкиятләр сөйләгәндә, апам хикәяләр сөйләгәндә, Габдулла Тукай исеме минем йөрәгемә урынлашты. Кичкенә вакытта су буена барып, су кыйнганда, озакрак калганда, карагыз балалар, суына салып китәр дип әйтәләр иде. Шул вакытта да Тукай исеме исебезгә төшә иде. Зурая башлагычтан соң мәктәптә укыганда Габдулла Тукайның хикәяләрен, поэмаларын, шигырьләрен укый идек. Һәм бик тә йөрәккә якын Габдулла Тукайның туган теле. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Уза еллар, башкары вакытлар, Габдулла Тукай исеме һәр вакытта калыр халык йөрәктә.